Бердәм Россия автобус марафонын бүген Алексеевск районында көтәләр. Ул Әлки районыннан килә. Анда халык белән очрашу алдыннан Дәүләт Советына депутатлыкка кандидатлар Әлки районы үзәк хастаханәсендә булдылар. Алар капиталь ремонттан соң заманча поликлиниканы бәяләде. Акта яшүсмерләр клубында яшь әлкилеләрнең милли гореф-гадәтләрне һәм мәдәниятне саклап калырга өйрәнүләрен күзәттеләр. Халыкның тәкъдимнәре һәм парламент эшенең өстенлекле юнәлешләре турында сүз алып барылды. Очрашуда Республика балалар клиник хастаханәсенең баш табибы Ойрадзе Динов, Мәрхәмәт Милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе җитәкчесе Алсу Нәбиева һәм Алексеевск Дор строй башлыгы Фуат Вәлиев катнашты. Депутат мандатларын дәгъвалаучылар адресына халыкның мөрәҗәгатьләре яңгырады. Автобус марафонында катнашучылар фикеренчә, Бердәм Россиянең төп өстенлеге кешеләрнең иминлеген кайгырту. Мәрхәмәт Милосердие парламент берлеге махсус хәрби операцияда катнашкан гаиләләргә ярдәм итү мәсьәләсен шушы эш юнәлешендә шушы мәсьәләне хәл итүдә күп эшләр эшли. Безнең хатын-кызларыбыз гуманитар миссиядә да катнаша, үзләре дә яңа территорияларга барып кайталар, Грузнада, гуманитар Грузнада җыялар. Аннары инде мәгариф ягыннан да хатын-кызларга махсус хәрби операцияда хәләл җегетләре катнашкан хатын-кызларга укыту семинарларында оештырабыз.